إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Адәм баласының дөньяда имин булуы, ахирәттә Аллаһның рәхмәте белән җәннәттә булуы шушы дөньядагы тақвалыгына кайтадыр. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә Коръәни Кәримдә бик күп аятларда безне тақвалыкка чакырды һәм шуларның берсендә я айюһаллазина аману тақуллаһа хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун диде. Ягъни ай иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде Аллаһ Субханаху ва Тәгалә. Бүген сезгә Ибн Хиббан хадислар җыентыгында килгән Саъд ибн Абу Ваккас исемле бөек бер сахаба тапшырган сөекле пәйгамбәребезнең хадисен укып китәсем килә. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Дүрт нәрсә дигән бу дөньяда кешене бәхетле итә. Һәм дүрт нәрсә бу дөньяда кешене бәхетсез итә." Бәхетле итә торган дүрт нәрсәдән иң беренче булып сөекле пәйгамбәребез әйтте: "Изге хатын" диде. Икенчесе киң, рәхәт булган, уңайлы йорт диде, яшәү урыны. Өченчесе изге күрше диде, яхшы күрше диде. Һәм дүртенчесе уңайлы, яхшы ат диде. Хатын, яши торган урының, күршең һәм утырып йөри торган атың. Менә бу дөньядагы синең дүрт бәхетең диде. Һәм дүрт бәхетсезлек диде. Нәрсәләр? Яман күршең диде, яман хатының диде, тар, җайсыз йортың диде, һәм яман атың диде. Бу хадис Ибн Хиббан риваятларында килә. Иң беренче, сөекле пәйгамбәребез Адәм баласы бәхетле булсын өчен бу дөньяда, дөнья ниғмәтләреннән нәрсә кирәк диде? Синең тормыш иптәшең. Яхшы хатын диде. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям: "Ад-дунья матаа." Дөнья ул сезгә вакытлыча кулланып торырга, файдаланып торырга бирелгән ниғмәт диде. Ва хайру матаиха аль-мар'ату салиха. Һәм шушы дөньяда сезгә, үзегезгә файда, бәхет алып тора торган ниғмәтләрнең дә иң яхшысы ул изге хатын диде. Бу хадис Сахих Муслимда килә. Әгәр дә Аллаһ бер бәндәсенә иманлы, хәерле, изге хатын бирсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ аның иманының яртысын саклады ди. Калган яртысын ул үзе сакласын инде диде. Шуңа күрә изге хатын ул үзенең иманын гына түгел, ул үзенең иренең иманын да ныгытып яши.
аның Аллаһка булган мәхәббәтен ныгытып яши, аның динен ныгытып яши. Һәм әлбәттә изге хатын ирен изге эшләргә, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, Аллаһ юлында хезмәт итәргә, үзенең көчен сарыф итәргә чакыра, этәрә, аны тарта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһының рәхмәте яусын шул иргә ди, кем төнлә белән йокысыннан уянып намаз укый ди. Аннарысын үзе генә түгел, барып хатынын да уята ди намазга. Әйдә хатын, тор, тәһаҗҗүдеңне укырга. Әгәр дә хатыны ди уянмый ятса ди, алып килеп су сибә ди йөзенә. Чөнки су сипкәч кеше уяна, ягъни уяту сәбәпләрен карый ди. Шул иргә Аллаһның рәхмәте яусын ди. Һәм Аллаһның рәхмәте яусын шул хатынга ди. Кайсы хатын төнне белән торып намаз укый ди. Үзе генә укы түгел, килеп ирен уята ди. Матурын, тор намазга. Әгәр дә ире уянмый, киреләнеп ятса, аның йөзенә су ора ди. Ни өчен? Аны уятыр өчен ди. Менә шулай итеп Пәйгамбәрбез дуга кылды яхшы ирләргә һәм яхшы хатыннарга. Алар нишлиләр? Алар үзләре дә изгелектә, ләкин бер-берсендә нәрсәгә чакыралар? Нәрсәгә өндиләр? Изгелеккә чакыралар. Һәм ул да, аның тормыш иптәше дә изгелек кылсын дип сәбәбен кылалар. Хәтта уянмый киреләнеп ятса, бераз гына алып килеп су сибәләр дигән сүз сәбәбенә керешәләр, аны да изгелеккә этәрү өчен ди. Бу хадис Имам Ан-Насаи риваятында килә. Шулай ук җәмәгать, изге хатын ул ирен гынахтан сакланырга чакыра. Гынахтан сакланырга ярдәм итә. Менә бүген җәмгыятьтә бик күп төрле гынахлар кылына. Харам ризык, харам ишемлек, харам сәүдә. Бүген бик күп сәүдәгәрләре безгә бу бит харам, аракы сату харам, бу хәбер харам, син бит күпме кеше гаиләне рәнҗетәсең ди башласаң, ул әйтә: минем гаиләм бар, минем хатыным бар, минем балаларымны укытасым бар ди. Ягъни бүген бик күп ирләр хатын килеп, баласын килеп, баш аяк гынахка чумалар. Ягъни бүген кешене гаиләсе гынахтан саклау түгел, ә киресенчә күпме кешенең гынахка керүенә сәбәп булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Тагабун сүрәсендә 14-нче мондай аятлар күп, берсен генә китерәм. Я айюхаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр ди. Инна мин азваджикум ва ауладикум адуван лакум фахзарухум ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: эй мөэминнәр ди, сезнең кайберләрегезнең хатыннары ди, һәм балалары ди. Кем ул хатын, бала? Синең өчен иң якын кешеләр. Тик көне-төне шулар өчен дип шабасың, тырышасың, күпме хезмәт итәсең, маңгай тире түгәсең. Аллаһ нәрсә ди? Кайберләрегезнең хатыннары ди, һәм балалары сезгә дошман ди. Они враги для вас ди. Ни өчен? Чөнки алар сине гынахка чумдыралар. Шулар дип син бүген харамнан баш тартмыйсың. Фахзарухум ди. Шуңа күрә остерегайтесь их ди. Аларның гынахка сәбәп булуыннан сакланыгыз ди. Не превращайте их в причину вашего греха ди. Тагабун сүрәсе 14-нче аят. Ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллах. Сезнең тапкан мал-мөлкәтләрегез, сәүдәләрегез һәм балаларыгыз Аллаһны зикр итүдән ярага итмасын ди. Кем шулай эшли? Фа улайка хумул хасирун ди. Алар хасратта, они будут в убытке ди. Мунафиклар сүрәсендә. Шуңа күрә изге гаилә, изге хатын ул ирен киресенчә гынахлардан туктатырга тиеш. Изге сәләф, сахабалар, табигыннар заманында бер изге хатын иренә кияүгә чыккач әйткән: эй фулан дигән, иттақиллах дигән, Аллаһтан курык ирем дигән. Һәм безгә өйгә харам кәсеп белән тапкан малыңны алып кайтасың булма дигән. Ягъни харам кәсеп кемнедер алдап, харам юл белән
ниндидер харам әйбер сатудан, башкасыннан, риба белән, башкасыннан өебезгә харам ризык, харам кәсеп белән алып кайтасын булма дигән. Һәм нәрсә дигән? Карагыз, әйткән. Изге хатыннар шулай әйтәләр икән. Ул әйткән, без дигән ачлык иссесенә түзәбез дигән, ләкин җәһәннәм иссесенә түзәсебез килми дигән. Лучше дөньяда әзрәк булыр безгә. Ниндидер авырлык күрербез, шуңа сабыр итәбез. Ачлык иссесенә түзәбез дигән. Ләкин җәһәннәм иссесенә синең харамыңны ашау сәбәпле син алып кайткан түзмибез дигән. Менә шуңа күрә хәерле хатыннар, изге хатыннар, алар ирләрен дә изгелеккә өндиләр, явыз, яман эшләрдән сакларга тырышалар. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез бәхет өчен 4 әйбер кирәк дигәч, хатынны әйтте, изге хатын диде. Кешенең бәхетсезлеге, хәсрәте дә 4 әйбердә дигәч тә хатын диде, ләкин яман хатын диде. Шуңа күрә татарда шундый әйтем бар. Ирне ир иткәндә хатын, ирне юк иткәндә хатын ди. Шуңа күрә Раббым безгә, хатыннарыбызга изге булырга насыйп итсен, безгә дә изге ирләр булырга ясасын. Икенчесе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям киң йорт диде. Субханаллах, Аллаһның хикмәте ул безнең дөньядагы тормышыбызны да өй белән, йорт белән бәйләгән. Хәтта ахирәт, җәннәттәге тормышта йорт белән бәйле. Һәм Аллаһ Тәгалә әйткән Нәхл сүрәсенең 80-нче аятында: "Валлаһу җа'ала лакум мин буютикум сакана." Аллаһ ди, сезгә өйләрегезне нәрсә әйтте? Сәкән, тынычлык урыны әйтте ди. Тынычлык, сез тынычлык таба торган. Һәм шуннан да җәмәгать адәм баласы шушы дөньяда ул әлбәттә өендә, миш башында ризык көтеп ятырга тиеш түгел. Ул хезмәт итәргә, ул кәсеп кылырга тиеш, ул ризыгын эзләргә тиеш. Ул шәһәрендә икән шәһәреннән, шәһәрендә юк икән башка шәһәргә, башка илгә бара, ләкин ул ризык эзләргә тиеш. Кемдер игенчелек белән ипи үстерә, кемнеңдер һөнәре бар, ремесло, нәрсәдер ясый, нәрсәдер шул ясаганын кемгәдер сата, кемдер сәүдәгәр, кемдер төзүче, кемдер машина ясый, кемдер башкасын төзәтә. Шушы ризыкларны эзләгәндә кеше ара. Кайвакыт туя, кайвакыт аның күңеле кайта, һәм көне буе хезмәт иткәннән соң кешенең булырга тиеш кайта торган урыны. Шуңа күрә татарда өйгә барабыз дип әйтү дөрес түгел. Я иду домой димиләр, я возвращаюсь домой. Өйгә кайтабыз дип. Хәтта авылга да, туган авылга бармыйлар. Авылга кайтабыз дип сөйләшәләр. Чөнки син анда это то, куда ты возвращаешься. Син анда кайтасың. Син хәзер арсаң да беләсең, 2 сәгатьтән Алла бирсә өемә кайтам да рәхәтләнәм шунда. Анда миңа рәхәт булачак. Ягъни бүтән ыгы-зыгыдан, бүтән шау-шулардан, бүтән көрәшләрдән, башкалардан син кайтып нишлисең? Өеңдә сыйынасың. Өйнең ишыгына керәсең. Һәм шунда тәнеңә, җаныңа рәхәт табып ял итәсең. Икенче көнне торып тагын көрәшкә китәсең. Менә шуңа күрә кешегә кайту урыны кирәк. Һәм кешенең кайтасы өе рәхәт булу. Аның тар, аның уңайсыз, аның җайсыз. Ягъни кемдер өенә кайта, ләкин ул белә, аның рәхәтләнеп ятарга да юк ятарга. Аның өе тар, аның өе җайсыз. Кыш көне салкын, һәр кайтып утын ягыр, мишкә ягырга тиеш башкасы. Ул яман йорт, ул бәхетсезлек диде. Яхшы йорт, ул бәхет диде. Шуңа күрә Аллаһка шөкер итик, кемнәрнең рәхәтләнеп кайтып сыена торган яхшы өйләре булса, хәтта җәмәгать җәннәттә дә икирәк кешегә. Без бу дөньяда шау-шудан, ыгы-зыгыдан өйгә кайтып качабыз. Җәннәттә шау-шу юк, анда тынычлык. Хезмәттән арып кайтабыз ял итәргә. Җәннәттә хезмәт юк. Анда беркем дә армый. Арабыз, йокы килә, монда кайтып йоклыйбыз. Җәннәттә йокы килми, анда йокларга вакыт юк. Без салкыннан өйгә кайтып җылынабыз. Җәннәттә каты бүлешлек кытыплар юк, морозлар юк. Анда рәхәт кенә.
Issidan күләгә өйгә кайтып суынабыз. Җәннәттә кояш исесе юк. Нәрсәгә кирәк анда? Җәннәттә дә үй кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ва масакина таййибатан фи җәннәти гадн. Мин әзерләдем сезгә ди. Гадн җәннәтләрендә садах эдемы ди. Нәрсә? Уңайлы йортлар ди. Рәхәт йортлар сезне көтә ди. Хадисләрдә ул йортларның бу кирпеше алтын, бусы көмеш, аның штукатуркасы шундый булыр дип, бөтенесен Аллаһ Тәгалә безне шушы өйләрдә нинди өйләр көтә, шуларны безгә тасвирлый. Шуңа күрә җәмәгать кешенең бу дөньяда да яхшы ие булу ул зур нигъмәт. Шуңа күрә беренчедән мөселман тырышырга тиеш, аның яхшы ие булсын дип, үзе гаиләсе өчен һәм дуаларында да сорап, кемгә Аллаһ йорт биргән икән, ул Аллаһка шөкер итәргә тиеш. Яхшы күрше диде. Йорт кына җитми. Ул йортның күршесендә яхшы кеше булырга тиеш. Уңында яки сулында яхшы кешеләр яшәргә тиеш. Шуңа күрә татарда шундый мәкаль бар: күршең үзеңнән яхшырак булсын ди. Шуңа күрә үй сайлаганда күршене дә сайларга кирәк. Ни өчен? Чөнки өең яхшы булып та, күршең яман булса, өеңнең яхшылыгын тыя алмассың. Аллаһы Тәгалә берәүгә яхшы күрше бирсә, бу чыннан да зур нигъмәт. Үзең өчен дә, синең гаиләң өчен дә. Чөнки хатының яхшы кешеләр белән аралаша, балаларың яхшы күршеләр белән сөйләшә. Алардан син дә, балаларың да аннан үрнәк ала. Берәр җиргә чыгып китсәң, сәфәргә кайгырмыйсың, борчылмыйсың, чөнки синең менә шундый күршең бар. Әлхәмдүлилләh, киреп бакчаңны да караша, кирәк булса гөлләреңә суда сибә, беркемне кертми, малыңны калдырып чыгып китәсең. Бу бит инде зур нигъмәт. Кайгырмыйсың. Күрше бар минем. Күрше бар. Авырлык килсә, кем сиңа йөгереп килә? Күршең йөгереп килә. Күрше булыша. Кайвакыт туганың да әле ишетеп бетермәскә мөмкин, белеп бетермәскә мөмкин кайгыңны, күрше белә. Шуңа күрә электән әйткәннәр бит: киленнең нинди икәнен беләсең килсә, туганыннан сорама дигән. Күршесеннән сора дигән. Чөнки күрше яхшырак белә киленне. Ул ничә хәтлек йоклый, бакчасы чүпкә басканмы, әллә ниме, ие чистамы, юкмы, туган белмәскә мөмкин, белсә дә әйтмәскә мөмкин. Күрше белә. Шуңа күрә яхшы күрше ул Аллаһның рәхмәте һәм без мөселманнар иң беренче чиратта без яхшы күрше булырга тиешбез. Хәтта имансыз, динсез күрше сиңа туры килсә дә, ул синең белән күрше булып яшәүенә сөенергә тиеш. Чөнки син арак эчмисең. Син чыгып акырмыйсың, бакырмыйсың. Син үзеңнең җирлегеңне карыйсың, аңа булышасың, авыр булса киләсең, күчтәнәчләр бирәсең. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, аның сахабалары корбан чалсалар да, күрше сарык чалсалар да күчтәнәч итеп, яһуд башка күршеләренә кертәләр иде. Шуңа күрә мөселман кешесе, аның күршесе безнең белән яшәгәнгә шатланып яшәргә тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Бәхетсезлек яман күрше диде. Күршең яман булса, бу хәсрәт диде. Һәм яман күршедән Аллаһка сыеныгыз диде. Просите защиты от плохого соседа диде. Һәм Ан-Насаи риваятында килә: төпләнгән йортыгызда, временный түгел, кемдер квартира снимайтта, иртәгә күчә, бөтен җирдә күршене карап бетереп булмый. Ләкин син ниятең белән менә шушы җирне алдың, шушында төпләндең, булды мин Алла бирсә картайганча шушында яшим дип урнаштың икән, шушы йортыңда яман күршедән Аллаһка сыеныгыз диде. Саклагыз диде. Чөнки вакытлыча булсаң ул китәсең диде. Төпләнгән җирдән китеп булмый диде. Шуңа күрә күз алдына китерегез. Кемдер бик озак эзләп җирен тапты. Әллә ничә ел әҗәтләргә чумып, бөкересен чыгарып, саулыкларын какшатып йорт салды. Ул йорты яхшы булсын дип проект эшләтте. Аның бөтен электрика, вентиляция, бөтен әйберсен эшләде. Бөтен нәрсәсе яхшы булсын дип. Менә аның ниһаят йорты бар, ишек алды бар, мунчасы бар, бөтен нәрсәсе килгән. Башына хәсрәт төште. Күрше йортны сатып алды начар кешеләр. Көне буе акырыш, бакырыш, сугыныш. Ни үзең чыга алмыйсың ишек алдыңа, ни балаларыңны чыгара алмыйсың, чөнки аларның колаклары шиңа ул кабахат сүзләрне ишетеп. Төне буе музыка, кайф сафа кыралар, теләсә нәрсә эшләр, теләсә нәрсә эшлиләр. Валлаһи җәмәгать, йортыңның да бер матурлыгы калмый. Ортопедический кыйбатлы матрасыңның да рәхәте калмый. Шуңа күрә Пәйгамбәр нәрсә диде? Яман күршеләрдән сакла мине дип Аллаһка дуа кылыгыз диде.
Һәм чыннан да яхшы күрше бер яктан тормышның бәхете булса, яман күрше икенче яктан тормышның бер хәсрәтедер. Һәм сөекле пәйгамбәребез соңгысы яхшы ат диде. Әлбәттә, җәмәгать бигрәк тә ирләр өчен, хәзер инде хатыннар ирләрне дә арттыра кайвакыт, ләкин беренче чиратта ир өчен. Чөнки ул ир ат, ул гаилә арбасын тартучы, ул тормышны тартучы. Әлбәттә, аның кырында яхшы аты булу, ул борынгы заманнардан килгән нәрсә, зур шатлык булып тора. Ат белән ирләр горурланганнар. Атка утырып, ул үзенең кәсебен кылган, сәфәр кылган. Ул үзенең гаиләсен, динен, илен сакларга чыккан, атка утырып, кылыч тотып. Шулай бит. Шуңа күрә ул атлар пәйгамбәрләр янында да булган. Сөекле пәйгамбәребезнең аты, диясе булган. Ул шул атын, диясен аның исемнәре булган. Ул шуларны ярата торган булган. Шулай ук беләбез, Сөләйман галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә нинди зур байлыклар биреп тә, аның иң зур, урысча әйткәндә, слабостларының берсе нәрсә? Ат булган. Ул шул атлары биеп торганда, шуларның чабып, шуларга утырып, ул соклана торган булган. Хәтта беләбез, бер вакыт фитнәләнеп, намаз вакытын абайламыйча күрми кала икенде кояш бае. Һәм атларыннан ул ачуга бирелеп кытыла. Атларын юкка чыга ташлый, һәм Аллаһы Тәгалә аның тақвалыгын, иманын күреп, аңа иң яхшы ат бирә. Нәрсә бирә? Җил бирә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ Ruha'an haythu asabti. Сад сүрәсенең 36 аятында әйтә, без аңа ди буйсындырдык җилне ди. Җил аның аты иде. Җил. Һәм Хасанул Басри рахимахуллаһ әйтә, иртә белән җил бер генә исеп алса ди, дуновение дип әйтелә, ветры. Аны бер айлык юлга илтте ди. Бер ай үтә торган юлны ди, җил бер генә исеп алса, аны күчереп куйды ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең Пәйгамбәре Сөләйман беренче алданды атларга. Без дә бүген тимер атларга алданабыз. Кайбер егетләребез бөтенләй шашып бетәләр. Ел сайын түгел, елына 2 мәртәбә машина алыштырырга кирәк аңа. Фәлән миллион акчаларын югалталар. Юк булса булсын, ул шушы ат. Аты белән кайбер хатыннар әйтәләр миңа, хәзрәт, ирнең берәр көн шул машинасы булып торырга иде. Ул ди бөтенебезгә карый машинасын күбрәк ярата ди. Шуңа күрә җәмәгать, без ирләр, без ат яратырга тиеш. Әйе, ләкин ул фитнәгә әйләнергә тиеш түгел. Ул безнең тормыш чарасы булырга тиеш, ләкин фитнә түгел, гыйбадәттән башкасыннан безне тәргә тиеш түгел. Һәм Сөләйман галәйһиссәлам Аллаһка тәүбә итеп, атыннан баш тартты, Аллаһ аңа җил бирде. Һәм менә бүген без 21-нче гасырда яшибез. Безнең атларыбыз тимер атлар. Без инде машиналарда йөрибез. Biz вертолет, самолетларны буйсындырабыз. Biz корабльләрдә йөзәбез. Ләкин карагыз. Бүген без цивилизацияның иң бийек ноктасына җиттек дип уйласак та, моннан ничә мең еллар элек Сөләйман цар Соломон ул җил белән генә йөргән. Аңа кирәкмәгән кайдыр утырырга, кайдыр урнашырга, аны җил күтәргәндә бер исүдә бер айлык юлга күчергән. Шуңа күрә кашан булган цивилизация, пик цивилизация? Это большой вопрос. Бүген ул кемдер бизнес-джет белән оча, ул уйлый, монда миндер инде дип. Сөләйман инде ничә мең ел элек аны күтәреп җил генә күчерә торган булган. Теләсә кайсы илгә, теләсә кайсы җиргә. Шуңа күрә җәмәгать, яхшы ат ул Аллаһның зур нигъмәте. Ә яман ат ул бер хәсрәт булып тора. Нәрсә ул яман ат? Аңа утырсаң, ул уңайсыз. Ул уңайсыз, анда рәхәт түгел. Каядыр чыгып китсәң, ул җиреңә барып җитү үзе бер хәсрәт. 100 кат кайгырасың, барып җитә алырмы микән? Бу тәгәрмәшем төшеп калмас микән? Двигателем шакылтамас микән дип. Яки 3 көн йөри дә 2 көн шуны ремонтлый, күп акчасы чыга. Бу уңайсыз ат. Пәйгамбәрбез әйтте, бу хәсрәт диде. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләдән сорарга кирәк яхшы ат. Чөнки әгәр дә атың яхшы булса, үзеңә кәсеп, сәүдә белән кирәк каядыр барып кайтырга 1000 чакрым утырдың да чыгып киттең. Ничәдер сәгатьтән соң хәзерге юллар белән шунда буласың. Уйламыйсың да берәй берне. Уйламыйсың да. Семьяң белән авылга, әтиянеңне, туганнарыңның хәлен белергә утырдың, чыгып киттең, уйламыйсың. Әлхәмдүлилләh, бүген шундый вакытта яшибез. Күбегез уйламыйбыз да моны. Безнең әтиләр Казанга чыгасы булса, бер атна машина ремонтлыйлар иде. Ватылмыйча кайтмыйлар иде. Барыбер каядыр ватылалар иде. Шуңа күрә хәзер башка вакыт. Һәм синең яхшы атың булу,
аның сине борчымавы, ул зур нигъмәт. Без аны уйламыйбыз, җәмәгать. Без оныттык әле. Кайчан гына күгәргән Жигулиларда йөргәнебезне. Безгә бүген хәзер Toyota ярамый, Lexus кирәк безгә. Безгә Ford ярамый, безгә Mercedes кирәк. Чөнки ул бит Mercedes-та йөри. Кемгәдер Mercedes-та ярамый. Чөнки аның шефы нидә вертолетта йөри. Ул җыклый да алмый мескен. Шушы алама Mercedes-ында йөреп 7 миллион, 10 миллионлык. Чөнки аның шефы вертолетта йөри. Ул шу хәтлек мескен булып яши. Чөнки ул җирдән йөри, тегесе күктән ишә. Шуңа күрә җәмәгать беркайчан да нәфсе туймый, ләкин яхшы ат ул бик зур нигъмәт. Кай вакыт күршедә күрәм, шимбә көнне кирип китә машинасының астына, якшәмбе кич чыга. Мин рәхәтләнеп кая барырга телим, барам. Кардәшләр белән күрешәм, гаилә белән каядыр барып киләсең. Кирәк булса китап укыйсың, кирәк булса гыйлем аласың. Ул кирип китә 2 көнгә, һәм астыннан чыга 2 көннән. Ул бит менә яман ат, тормыш хәсрәте, менә шушы инде ул. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә яхшы атларда булырга насыйп итсен. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, яхшы хатын. Без яхшы булыйк, яхшы ир булыйк. Аллаһыдан сорыйк яхшы йорт. Аллаһыдан сорыйк яхшы күршеләр. Аллаһыдан сорыйк яхшы атлар, яман хатыннан, яман аттан, яман күршедән. Аллаһ Тәгаләгә яман йорттан сыйыныйк. Раббым Аллаһ үзе безгә нигъмәтләрен насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил газим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.